Һәм Донбассның җирле халкына ярдәм итү yüzеннән үз өлешен кертә ала. Бу өйдән чыкмыйгына да үтәп була ала торган игелекле гамәл. Марафоныбыз барышында экранда QR-код биреләчәк, шуңа телефоннарыгызны төбәп, тамашачыларыбыз үзләре теләгән сумманы күчерә алачак. Ярдәмегез хәерле максатларыбызга ирештерсен. Әгәр дә үзегез булдыра алмаган тәкъдирдә, балаларыгыз, күршеләрегез, дусларыгыз, оныкларыгыз сезгә ярдәм итеп җибәрсен. Лаеш районында да бар фидаи затларыбыз, алар күңел кушуы буенча эшли. Күбесенең үзе хакында хәтта илгә кычкырып әйттерәсе дә килми. Тыйнак халкыбыз. Күркәм тормыш хакына ул барысына да әзер. Сингел авылында яшәүче Альмира ханым Миңнуллина мәсәлән бу көнгә 60лап банка тушенка, кайнатма һәм консервланган яшелчәләр әзерләп узаткан. Әле эш дәвам итә. Әгерҗе районының данлыклы Ишбубый авылында туып үскән Альмира язмыш аны Казан артына китерә, бирегә килен булып төшә. Нәрсәгә генә тотынса да булдыра ул, тәвәккәл. Кичкенәдән бәйләргә яраттым ди. Каягына барса да бүләккә, күчтәнәчкә үзе бәйләгән башмак, пияләй, ыек башлар алып бара. Мобилизацияләнгән ир-егетләргә дә берничә тапкыр күчтәнәчләрен җибәргән. Минем ыек башларым әзер ие. Ну кая барырга, кемгә бирергә? Аны уйлап жүрдем, миндем, кемгә мөрәҗәгать итәргә. Шуннан Столбище дигән авылдан бер хатын кичкә якта шалтыратты да миңа. Иске пәрдәләрегез юкмы дип сорый инде. Ситкалар үрәбез бездә, әбиләребез икенче утырып ди. Ыек башлар бәйлиләр бездә диделәр. Сельсоветтан җипләр бирәләр икән инде аларга. Алар шуны җыелышып, кишләр утырып бәйли торган булганнар икән. Мин дә инде карар Марина, мин әйтәм, минем дим әзерләремдә бар бит, ничек җибәрим икән, мин әйтәм. Сумкага тинәдем дә, иптәшемә биреп җибәрдем, мин әйтәм. Менә шунда Столбищеның ширкәвендә җыя торган булып чыктылар. Ул инде шунда иң беренчесен шунда кертеп калдырды инде. Сабыр тыйнак ярдәмчел Альмира ханым моның белән генә тукталып калмый. Закта үтмәде. Иптәшемнең дусты зотсонларга машина илтәбез дип сөйләшкәннәр инде. Кем теге нәрсә бирә? Кара, мин әйтәм, тушонка эшләп җибәрерим дип әйткән идем, мин әйтәм, әйе дим, алып китсә дим. Пыяла дип әйтмәсә, юлда ватылыр дип әйтмәсә, шул тушонкаларны җибәрик әле ясап. Иптәш хатыннарга дәштем, күрше Мәйсәрә апага менә дә, Тәнзилә апага. Бер сүзсез Аллаһның рәхмәте килештеләр, әйттереп, ишебез, утырып, сөйләшә, итне тунап, ваклап, турап, әзерләп киттеләр. Шулай итеп, алар 1 литрлы 58 банка тушенка, кайнатма, консервланган яшелчәләр һәм башка ризыклар җыеп җибәрәләр. Менә беренче җибәргәнемдә илтектә тапшырдык. Кемгә киткәнен сорамадым да, кызыксынмадым да, лиш писән сау барып җитеп, җылы тәннәрендә тусын гына дип теләп калдым инде. Сиенәм, кеше менә шуннан менә мишләр биргәннәр икән, менә ризыклар, гуманитар помышлар, ярдәмнәр итәләр икән дигәч, үземнең дә шулар рәтеннән бер рәттән калышасы килми, бирәсе килә. Үзебездән ниндидер өлеш чыгарасыбыз килә аларга да. Теләгән теләкләрем дә шул инде. Исән сау әйләнеп кенә кайтсалар ярар идем. Шушы бәйләгән ыек башларым, эссе тәннәрендә генә туссалар ярар дип кенә телим инде. Бөтен булган, бөтен барлык теләкләрем менә шул минем. Нәрсәгә генә тотынсак та, сөйләшеп, киңәшләшеп эш башлыйбыз диләр Лаеш районының Сингел авылында яшәүче Илсур һәм Альмира Миңнуллиннар. Гаилә фермасы булдырганнар. Бүгенге көндә сыерлар, кәҗәләр үстереп көн итәләр. Бар теләгебез иминлек, тынычлык булсын, барысы да исән сау әйләнеп кайтсын диләр.